Hayırlı gün исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Эфирда Канун, парламент, җәмгыять программасы. Дәүләт советы тормышы депутатлар эшчәнлеге белән бәйле атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Татарстан дәүләт советының киләсе сессиясе 14 июльдә булачак. Бу турыда парламентның президиум утырышында игълан иттеләр. Утырышның көн тәртибенә 20 мәсьәлә чыгарыла. Депутатлар республиканың пассажирларны ташу, урманнардан файдалану турындагы законнарына үзгәрешләр кертергә җыена. Дәүләт думасына 2 канун тәкъдим әзерләнгән. Беренчесе административ тәртип бозулар турындагы кодекска үзгәрешләр, икенчесе мәгълүматны саклау хакындагы канунга төзәтмәләр. Шулай ук депутатлар Идел елгасын чистарту юнәлешендә илкүләм проектның тормышка ашыру буенча экология министрының чыгышын тыңлаячак. Бу соңгы ярты елдагы азаккы сессия. Шуңа депутатлар эшчәнлеккә нәтиҗә ясаячак. Президиум утырышында республиканың баш федераль инспекторы Виктор Демидов Фәрит Мөхәммәтшинга Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаровның рәхмәт хатын тапшырды. Бу атнада дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Кытай генераль консулы У Инцин белән очрашты. Дипломат Татарстандагы эшчәнлеген төгәлли. Әңгәмә барышында Россия белән Кытай арасындагы ныклы сәүдә, икътисади һәм гуманитар элемтәләр, ышанычлы эшчәнлек, хезмәттәшлек урнашуы билгеләп үтелде. Ике дәүләт арасындагы нәтиҗәле уртак эшчәнлекне үстерүдә Татарстан үз өлешен кертә. Фәрит Мөхәммәтшин дипломатка 2016 елда Казанда Кытайның генераль консуллыгы оешканнан бирле куелган нәтиҗәле хезмәте өчен рәхмәт белдерде. У Инцин үз чиратында республика җитәкчелегенең ике ил, шул исәптән аларның парламентлары арасында элемтә урнаштырудагы ярдәмен югары бәяли. Аның сүзләренчә, Кытай эшмәкәрләре арасында Россиядә бизнес белән шөгыльләнергә теләүчеләр күп. Инвестицияләр кертү өчен Татарстанда да уңай шартлар булуын билгеләп үттеләр. 1 июльдән илдә яңа канун һәм кагыйдәләр үз көченә керде. Хәзер кулыңда медицина полисы булмаса да сырхауханәгә барып табибларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Эшмәкәрләр өчен яңача салым системасы гамәлгә керде. Паспортны рәсмиләштерү вакыты да кими. Алар тагын нинди тармакларга кагыла? Бу хакта Илдар Сафиуллин күзәтүендә. 1 июльдән бурычлы кеше банкка яки башка кредит оешмасына һәр ай сайын яшәү минимум күләмендәге хезмәт хакын яки башка керемен тотып калмау үтенече белән мөрәҗәгать итә алачак. Моңа кадәр ул суд приставына мөрәҗәгать итеп кенә үз акчасын саклап калырга мөмкин иде. Кешенең пенсия тупламасын законсыз күчерүдән саклау турындагы законда үз көченә керә. 1 июльдән акчасы үзләренең ризалыгыннан башка гына Россия пенсия фондыннан дәүләтнеке булмаган пенсия фондына күчерелгән кешеләр бу акчаны кире кайтара алачак. 1 июльдән Татарстанлылар дача амнистиясеннән файдалана ала. Аның ярдәмендә йорт төзелгән кишәрлекләрне бушлай шәхси милеккә рәсмиләштереп була. Новый закон по аналогии с гаражной амнистией. Яңа закон гараж амнистиясы кебек аның асылы гадиләштерелгән тәртип буенча торак йортлар булган җир кишәрлекләрен бушлай шәхси милеккә теркәүдән гыйбарәт. Паспортны рәсмиләштерү вакыты кими. Хәзер Эчке эшләр министрлыгы органнары кешедән яки күп функцияле үзәктән документлар алганнан соң 5 көн эчендә бу эшне башкарып куярга тиеш. Яшәү урыны буенча теркәү дә гадиләштерелә. Әлеге мәсьәләне муниципаль районның яки шәһәрнең теләсә кайсы теркәү органында хәл итеп булачак. Мәҗбүри медицина иминиятләштерү полисларының яңа формасы турында закон үз көченә керә. Аның нигезендә полислар уникаль символлар ярдәмендә иминиятләштерелгән затларның бердәм реестрына кертеләчәк. Шулай итеп, сәламәтлек саклау системасында цифрга күчү кәгазь полис йөртү мәшәкатьләреннән коткара. Россиянең 4 субъектында Мәскәү өлкәсе, Калуга өлкәләрендә шул исәптән Татарстанда яңа махсус салым режимын кертү буенча тәҗрибә башлана. Бу төбәкләрдә теркәлгән оешмалар һәм хусусый эшмәкәрләр салым алуның автоматлаштырылган гади системасын куллана алачак. Самозанятылар катнашалар, әгәр дә менә аларның инде хәзер алар бит безнең керемнәре аларның 2 миллионнан да 400 меңнән күбрәк булмаска тиеш ел буена име. Аларның менә шундый керемнәре артса инде җылга аларга менә бу режим бик уңайлы. Яңа салым режим буенча салым органнарына декларация тапшырылмый. Эксперимент 2027 елның 31 декабрендә төгәлләнәчәк. Безнең ишегалды президент программасы буенча төзекләндерелә торган объектларның 2022 елга планлаштырылганында эш яртылаш тәмамланган. Быел Татарстан буенча 2012 ишегалдын тәртипкә китерәчәкләр. Программа тормышка ашырылган 5 ел эчендә республикада 7000 ишегалды яңартылачак.
Татарстан дәүләт советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча комитеты һәм аның каршындагы экспертлар советын берләштерелгән күчмә утырышында эшнең сыйфатын тикшерделәр. Ниләргә игътибар итәргә кирәклеге ачыкланды. Бу хакта Рания Абдрахманова. С 1984 года двор не ремонтировался, понимаете? Вообще были одни колдобины. Кылгали урамындагы 20-нче йорт ишек алды. Монда яшәүчеләр ремонтны ярты гасыр буе көткән. Пенсионеров, инвалидов, деток очень много. Безнең йортта пенсионерлар, инвалидлар, балалар күп. Аларга яхшы ишек алды һәм юллар кирәк иде. Хәзер нинди матур менә. Машина кую урыны ясадылар, асфальт җәелде. Уже совсем другой вид. Бу менә былтыр төшерелгән кадрлар. Ул вакытта бу ишек алдында юл начар иде. Балалар мәйданчыгындагы җиһазлар совет заманыннан калган һәм иске иде. Ишек алдын төзекләндерүне дәүләт хезмәтләре порталында тавыш биреп тизләттеләр. Шул рәвешле халыкның активлыгы программаның үсеше өчен дә ярдәм итә, ишек алдын төзекләндергәндә әһәмиятле булган проблемаларны да күтәрә. Һәр йорт халкының үз территориясен тизрәк төзекләндерү мөмкинлеге дә бар. Моның өчен республикада ел сайын беренчеләрдән булып төзекләндереләчәк ишегаллар исемлеге төзелә. Яңартылган ишегалларындагы тәртип һәм матурлыкны саклый белергә дә кирәк ди депутатлар. С уборкой ладно, сейчас детскую площадку поставим. Все равно дети, ребята с энтузиазмом, что-то отломается, сломается, это нужно будет ремонтировать. Элементарно снег не будете вывозить, и через год, через 1,5 года вы опять такие же ямы будете иметь. Монысы Кылгали урамындагы 14-нче йорт ишек алды. Биредә яшәүчеләр машина кую урыннарын арттыруны сораган булган. Сейчас это активное движение на автомобилях тоже на самом деле спадает. Хәзер халык самокатларга, балалар велосипедка күчә. Димәк, машина кую урыннарына ихтыяҗ кими. Тик булган кадәр автомобильләр санын исәпкә алып, архитекторлар әлеге мәсьәләне хәл итү юлларын эзли. Дәүләт советы депутатлары Зорги урамындагы былтыр төзекләндерелгән ишек алдында карады. Монда бик начар халәттә иде. Без чыгадырык, уйныйдырык инде барыбер да. Но песоктан кала бүтән бер нәрсәдә дә уйнап булмыйдырык. Ялса бетергәчтен шундый рәхәт булды. Яңартылган двор бит инде рәхәтләндереп, велосипедта да йөриләр, роликта да йөриләр балалар. Бик күңелле, балалар бик күбәйде. Элеккеге белән чагыштырганда бөтенләй күк белән җир арасы дип әйтергә була. Бик каты тырышып эшләделәр инде. Олыларга инде бик әйбәт. Әбиләр, бабайлар чыга да утыралар. Бик әйбәт прям исключительно. Казанның Иделбуй районында быел 69 ишек алды төзекләндерелә. За этот обход порядка 4 ТСЖ, товарищества жилья. Бүген торак милекчеләре ширкәтенә караган 4 һәм идарәче оешмаларның 3 ишек алдын карадык. Кайсында эш беткән, кайсында бара, быел 140 мең квадрат метр мәйданны тәртипкә китерәсе бар. Более чем 140 тысяч квадратных метров. Есть дворы гиганты, которые будут благоустраиваться. Татарстанда быел төзекләндереләчәк ишегаллары саны 1212. Хәзергә яртысы яңартылган. Комитет җитәкчесе Александр Тыгин программаны киңәйтергә кирәк ди. Ишегалларыннан тыш алар янындагы башка мөһим участокларны да төзекләндерү зарур. Матурлаган сайын матур буласы килә бит инде. Халыкның теләге яңадан арта. Бу теләкләрне тормышка ашыру өчен яңадан ниндидер үзгәрешләр кертергә кирәк. Менә бу үзгәрешләр турында да менә без фикер алыштык. Алга таба, наверное, без бу нидә программага ниндидер тәкъдимнәр кертеп, аны яңадан да камилләштерү турында эш барыр дип уйлыйм. Программаның 5 еллык гомуми бюджеты 50 миллиард сум. Әлеге акчага юллар түшәлә, ут сузыла, балалар спорт мәйданчыклары төзелә. Белгечләр сүзенә караганда программа ярдәмендә 2 миллион кеше үзенең ишек алды белән хозурлана алачак. Мелиорация системасын камилләштерү республиканы азык-төлек белән тәэмин итүнең төп юлы. Татарстан дәүләт советының экология, табигатьне саклау, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитетының Лаеш районында узган күчмә утырышында депутатлар чәчүлек җирләрен сугару, аның файдасы һәм моңа ничек ирешеп булуы турында сөйләште. 2010 елдагы корылыктан соң республикада сугару җирләрен арттыру өчен махсус программа кабул ителгән. Аның ярдәмендә хуҗалыклар кырларга су сиптерү җайланмаларын урнаштырган һәм уңыш күләмен арттыра алган. Бәрәңге, кишер, чигендер үстерү мәйданнары зурайтылган. Хәзер яшелчәләрне саклау урыннарын да җитәрлек күләмендә булдырырга мөмкин. Лаеш районының Нарманка бистәсе кырларын һәм андагы зур сөйләшүне безнең иҗат төркеме күреп кайтты. За последние 5 лет, значит, общий объем инвестиций у нас составил 3,3 миллиарда рублей. Кырларны сугаруга киткән чыгымнар үз-үзен аклый ди авыл хуҗалыгы белгечләре. Тәҗрибә шуны күрсәткән. Сугарылган мәйданнардан җыеп алынган уңыш күләме арта. Шуңа да республикада мелиорация системасын камилләштерү зарур. Моны тормышка ашыруда дәүләт программалары ярдәм итә. Кем мелиорацияның тәмин тапты, алар һәр вакыт үзенең сугару җирләрен арттыру өстендә эшлиләр.
Бүгенгесе көндә нинди дәүләтнең ярдәме бар? Иң беренче, бөтен буалар дәүләт хисабына ремонтланыла һәм төзелә. Икенчесе, әгәр хуҗалыклар менә шундый безнең үзебездә чыга торган, республикада чыга торган сугарулы корылмалары алырга теләсәләр, аларның 70% чыгымнары кире кайтарыла. Бу мөмкинлектән файдаланучылар күбәя. Нарманка агрофермасы Татарстанны яшелчә белән тәэмин итүче иң зур хуҗалыкларның берсе. Бүген депутатларга 5 елга исәпләнгән яңа инвестиция проектын тәкъдим иттеләр. Аның нигезендә сугару җирләрен арттыру, су сиптерү техникасын сатып алу, җыелган уңышны саклау урыннарын төзү планлаштырыла диләр. Эш башланган инде. Кәбестә, кишер, чөгендерне генә түгел, бәрәңгене дә язга кадәр сакларга мөмкинлек бирүче складлар төзелгән. Халыкка бит инде быелгысы елны кышкы периодта, язгы периодта бик авыр булды. Бәрәңге белән дә, кәбестә белән дә. Шуннан чыгып инде быел яшелчәләрнең гектарларын да арттырдык. Шуңа күрә инде без складларда төзи башладык, яңа современный складлар төзи башладык инде. Ансы 50,000 тоннага кадәр инде безнең. Бер ел эчендә генә түгел, берничә ел эчендә. Нарманка агрофермасының 1000 гектар мәйданына яшелчәләр утыртканнар. 200-ндә бәрәңге үстерәләр. Менә шундый су сибү җайланмалары барлык кырларга да диярлек урнаштырылган. Аның ярдәмендә уңыш 2 тапкыр күбрәк чыга. Бәрәңге быел яхшы булыр дип фаразлыйлар. Казып карагач бер төптәге уңышны күреп депутатлар моңа тагын бер кат инанды. Уңышның мул булуында мелиорацияның өлеше зур. Бу юнәлешне камилләштерү ысуллары турында комитет утырышында сөйләштеләр. Соңгы 7 ел эчендә 7 миллиард ярым сум финанслар кертелгән. Игеннәргә су сиптерү өчен 200 чакрымлык су үткәргеч трубалары сузылган. Максат ел сайын сугару мәйданнарын 1000 гектарга арттыру. Бүген көндә мөмкинлекләребез бар. Потому что безнең элекке вакытта фундамент бар иде. Менә иң мөһиме бит каян су алырга. 1000-гә якын ГТСларыбыз бар. Гидротехническое сооружение. Алар инде менә шушы ниләр өчен эшләнгән. Мелиорация системасын җайга салу өчен бүгенге көндә федераль бюджеттан да ярдәм бүлеп бирелә. 2010 елдагы корылыктан соң Татарстанда махсус программа эшләнгән. Бүген 32,000 гектарга якын чәчүлек җирләре сугарылса, халыкны үзебезнең азык-төлек яшелчә белән тулысынча тәэмин итәр өчен бу күрсәткечне 100,000 гектарга җиткерү шарт. 100,000 гектар бик зур мәйдан, ул бик зур чыгымнар таләп итәчәк. Инде ул теге ерак максатны исәпкә тотып сөйләшү. Әмма ләкин республикага ким дигәндә 50-60 гектарда һәм ул гектардагы сугарулык мөмкинлекләре тулысынча эшли торган иде. Безгә ул программаны дәвам итәргә кирәк. Дөрес, республикада яшелчәчелек безнең үзебезнең тәэмин итәрлек дәрәҗәдә генә. Әмма ләкин без алай гына карарга тиеш түгел. Күрше тирәләрне аннан соң бездән 800 километрда Мәскәү шәһәре бар. Хәтта безнең үзебезнең Идел буе округында гына да бит 20 миллионнан артык халык яши. Шуңа күрә без шул күзлектән чыгып та ихтыяҗны исәпкә алып эшләргә тиеш булабыз. Комитетның күчмә утырышында депутатлар республиканың экология кодексына үзгәрешләр кертү мәсьәләләрендә карады һәм комитетның ярты еллык эшчәнлеге буенча хисап тоттылар. Татарстанда 2000-гә якын мөгаллим җитми, ә ел сайын 4000 кеше укытучы дипломы ала. Эшкә урнашканнары арасында да тиз арада китүчеләр күп диләр Мәгариф министрлыгында. Мәсәлән, узган ел мәктәпләргә килгән 900 яшь белгечнең 240-ы инде эшләми. Максатчан программаны тормышка ашыруда кыенлыклар бар. Аның буенча югары уку йортларында 198 урын бүлеп бирелгән, тик 99-ына гына кеше килә. Белем бирү тармагындагы кыенлыкларны хәл итү турында Татарстан дәүләт сайтының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының күчмә утырышында фикер алыштылар. Чулпан Касыймова репортажы. Укытучыларны, мөгаллимнәрне, язучыларны, шагыйрьләрне һәм җәмәгать эшчеләрен әзерләп чыгарды. Комитет утырышы 146 еллык тарихы булган Казан педагогика көллиятендә үтә. Биредә 8 ел элек мәктәпкәчә белем бирү һәм башлангыч сыйныф укытучылары әзерләү буенча ресурс үзәк ачылды. Әмма татар һәм чит телләр, шулай ук информатика белгечләре әзерләү туктатылган. Көллият җитәкчелеге бүген депутатлардан бу эшне яңадан торгызуда ярдәм сорады. Республикада нигездә шушы укытучыларга кытлык, шулай ук рус теле, математика, физика һәм башлангыч сыйныф укытучылары җитми. Узган уку елында башлангыч сыйныф укытучысы белгечлеген алган кешеләрнең 30% гына үз юнәлеше буенча эшкә урнашты. Быел 92% хезмәт урынын үз белгечлеге буенча сайлар дип фаразлыйбыз. Шулай ук чит телләр укытучыларының 10, психолог һәм математика белгечләренең 30% гына үз һөнәре буенча эшли.
Укытучы һөнәренең дәрәҗәсе кимеде. Яшь белгечләр өчен кызыксындыру чаралары булдырырга, хезмәт хакын күтәргә кирәк ди утырышта катнашкан мөгаллимнәр. Хәзер укытучыларның 1 айлык хезмәт хакы 35-40 мең сум тирәсе, ә яшь белгечләрнеке 2 тапкыр азрак. Федераль һәм республика программалары булдырылса да, матди ярдәмне барысы да ала алмый. Башка чаралар уйлап табарга кирәк диләр. Укытучы һөнәре гомергә бик мөһим булды. Нәкъ менә беренче укытучы бала тормышында кая зур роль. Педагогика көллиятында бүгенге көндә 2000-гә якын студент укый. Билингваль һәм полингваль төркемнәр дә бар. Казан федераль университетында да 11 мең яшь мөгаллим әзерләнә. Последние годы в университете наблюдается значительное увеличение количества студентов. Соңгы елларда укытучы белгечлеге буенча укучы студентларыбыз арта. Хәзер шундый 11 мең кеше белем ала. Бу университетта укучы барлык студентларның 22%-ын тәшкил итә. Ел саен 14 мең мөгаллим бездә үзенең белемен күтәрә. Шулай да нигездә максатчан программа буенча укыганнар гына үз белгечлеге буенча эшле дип белдерде Дмитрий Таюрский. Монда да проблемалар бар. Районнардан гаризалар аз килә. Узган ел югары уку йортларында максатчан программа буенча 198 урын бүлеп бирелгән. Тик 99 абитуриент кына укырга кергән. Күчмә комитет утырышында мөгаллимнәргә ярдәм итү чараларын Мәгариф министрлыгы белән берлектә төбәк һәм федераль дәрәҗәдә әзерләргә тәкъдим иттеләр. Корал турында федераль законга үзгәрешләр гамәлгә керде. Төзәтмәләр нигездә Татарстан депутатлары тәкъдимнәрен исәпкә алып кертелгән. Алар моны Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигадан соң таләп иткән иде. Хәзер кораллы булу кыенрак. Аны тартып алу өчен сәбәпләр дә күбрәк. Яңа закон турында Росгвардияның Татарстандагы идарәсендә аңлаттылар. Аларны Рани Абдрахманов җиткерер. Андрей Тукмаковның утлы корал белән эш итүенә 40 елдан артык. Ул аучы. Өемдә берничә төрле коралым бар ди. Тагын алып, шуны саклар өчен рөхсәт алырга килгән. Хәзер инде яңа шартларда. Конечно, много тут есть. Минем танышлар арасында да коралны тиешле дәрәҗәдә сакламаучылар бар. Димәк, законда хилафлыклар булган. Шуңа яңа таләпләргә уңай карыйм. Үзгәрешләрнең иң әһәмиятлесе утлы корал тотучының яшенә кагыла. Моңа кадәр аны 18 яшьтән сатып алып булсам, хәзер бары тик 21 яшьтән генә. Элек корал алырга лицензиясе булган кешегә 5 зарядлы мылтык алырга ярасам, хәзер андыйга рөхсәт булганчы 2 ел 2 зарядлысыннан файдаланырга тиешләр. Моннан тыш лицензия алгандагы чикләүләр исемлеге киңәйгән. Корал алучылар өчен чикләүләр артты. Элек әзрәк иде, хәзер инде алар киңәйде уже чикләүләр. Мисал өчен хәзер кешенең әгәр дә кешенең 2 судимости бар икән, соңа уже корал бирмиләр. Әлеге үзгәрешләрне Татарстан парламентарийлары тәкъдимнәрендә исәпкә алып керткәннәр. Исегезгә төшерәбез, Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигадан соң депутатлар корал алу һәм саклау кагыйдәләрен кырысландыруны сорады. Аерым алганда корал алу яшен 21-гә җиткерүне тәкъдим иткәннәр иде. Молодой человек, которому было там 19 лет, вполне законно получил оружие, да? Пошел, купил, значит, боеприпасы. А почему мы не говорим о обороте боеприпасов? Зачем ему картечь и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Какой-то регламент должен быть и по боеприпасам. Административ җаваплылыкка тарту белән бәйле яңалыклар да бар. Гомумән кайбер административ хукук бозучыларның утлы коралын моңа кадәр дә алалар иде. Хәзер исә әлеге хукук бозулар исемлеге тагын да киңәйде. Әйтик, кеше исерек килеш транспорт белән идарә иткәндә тотылып, административ җәзаның бер төре буларак аны кулга алалар икән, әлеге кешенең утлы коралында, әлеге утлы коралны тотуга лицензиясендә алачаклар. Әлеге лицензияны алу юллары үзгәрмәгән диярлек. Моның өчен гариза язырга, документлар җыярга һәм Росгвардияның Татарстан буенча идарәсендәге лицензия рөхсәт алу эше үзәгенә килергә кирәк. Медицина тикшерүе турындагы мәгълүмат быелның 1 мартыннан ведомстволар арасында электрон рәвештә җибәрелә. Со дня принятия ведомством после оплаты Гариза кабул ителгәннән соң 30 көн эчендә гражданинга лицензия бирәләр, я аның гаризасы кире кагыла. Бирмәүнең сәбәпләре кешенең корал тоту тәҗрибәсе өзелеп тору, сәламәтлеге белән бәйле сәбәпләр, ирегеннән мәхрүм ителгән булу һәм башкалар алар күп. Булар барысы да тәфсилләп тикшерелә. Тщательно все проверяется, отправляются запросы. Моннан тыш законда административ җаваплылыкка тарту белән бәйле яңалыклар да бар. Тикшерүчеләр килгәндә кешеләр үзләренең мылтыкларын күрсәтмиләр иде. Хәзер әгәр дә ул үзенең мылтыгын күрсәтмәсә, аның өчен ул административ хукук бозучы булачак һәм аңа административ протокол төзелә торган була һәм аның мылтыгы һәм разрешениесе аннулируется ителәчәк.
Хәзер Татарстанда утлы корал тоту өчен лицензиясе булган кешеләр 44 меңнән артык. Аларның барысына бергә 75 мең мылтык теркәлгән. Күбесе шыма кәүсәле һәм үз-үзеңне яклау өчен файдаланыла торган кораллар. Ел саен алар арасында 800 ләп кеше корал тоту турындагы законны боза. Нигездә бу лицензияне кабат алырга, озайтырга килмәүләре. Аны 5 елга бер яңартырга кирәк. Иктисад предприятиеләрендә цифрлы технологияләр, хезмәт җитештерүчәнлеге, ил күләм проектын тормышка ашыру, дәүләт советының иктисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитетының күчмә утырышында депутатлар шушы мәсьәләләрне күтәрде. Җыелыш Казан компрессор-маш заводында узды. Монда импортны алыштыру программасы буенча эшлиләр. Бүгенге көндә цехларда җыелучы модульле компрессорларны тулысынча безнең ил компонентларыннан ясыйлар. Депутатлар заводның яңа проектлары белән танышты. Утырышта машина төзелеше предприятиеләрен цифрлы платформаларга күчерү турында сүз барды. Монда махсус стратегия кирәк ди министрлык белгечләре. Иннополиста IT парк базасында хезмәткәрләрне укыта башлаулары турында хәбәр иттеләр. Тагын 25 елдан Татарстан халкы 400 мең кешегә кимергә мөмкин. Моны Республика Фәннәр академиясының гаилә һәм демография үзәге анализы күрсәткән. Нәтиҗәләрне Дәүләт советының социаль сәясәт комитеты утырышында игълан иттеләр. 45 муниципаль берәмлек арасыннан нибары 5-сендә Казан, Ярчаллы, Биектау, Лаеш һәм Питрәчтә туучылар арткан. 20 районда Азнакай, Мамадыш, Тәтеш, Нурлатта халык санын тагын да тизрәк кимергә мөмкин диләр. Белгечләр әйтүенчә, никахсыз бала табучылар азайган. Моны хатын-кызлар ялгыз бала тәрбияләүнең кыйммәт булуы белән аңлата. Узган елгы җанисәп нәтиҗәләре республикада халык саны артуын 4 миллион 500 кешегә җитүен күрсәтте. Үлүчеләр иң күп булган ел 2005 һәм 2020 елларга туры килә. Авыл җирлекләрендә туучылар санын арттыру өчен Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге тәкъдим белән чыкты. Михаил Владимирович Мишустинның исеменә хат әзерләнде безнең Республика Дәүләт Советыннан. Хатын-кыз ничә яшьтә бала тапса да авылда, ул бик әйбәт. Шуңа күрә ул хатын-кызларга ярдәм итәргә кирәк дигән шундый фикер. Теләче районында иң нык гаиләләрне хөрмәтләделәр. Бәйрәм чарасын гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан уздырырга булганнар. Районның мәҗлес залында 17 пар җыелды. Алар ярты гасырлык никахлашкан. Район өчен хезмәт куйганнар, балалар тәрбияләп үстергәннәр, гаилә учагының җылысын саклаганнар. Нык гаилә төзү серләрен Алия Хәйретдинова белеп кайтты. Киленше дип шаир Тарифхат Шафиқов һәм легендар Волгасының ишеген ачып җибәрә. Яраткан хатыны Гөлнур ханым белән алар 53 ел бергә гомер итә. 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бүген 8 оныкка яраткан дәвани белән дәват ялар. Минем иптәшем 1 яр кылыгына торды. Шуңа күрә без ул көнне инде яшьләр белән күршедә булса да пар ат җигеп урамнар әйләнеп шулай бик күңелле итеп өйрәнештек. Берсе санап Берсенә берсе каршы әйтмичә. Самое главное. Шулай итеп, алга таба дәвам итәргә кирәк инде. Теләченең иң нык гаиләләренә бүген мәхәббәт һәм тугрылык медальләрен тапшырдылар. Ярты гасыр элек туй ясап өйләнешә алар. Бүген шундый 17 пар җыелган. Нурия ханым белән Миңнехаҗи әфәнде Салиховлар үз авылларында беренчеләрдән булып кызыл туй үткәрә. Ул көнне бары тик яшьләр генә җыя, 2 яшь йөрәк. Икесе дә гомер буе район өчен хезмәт куйган. Миңнехаҗи элекеге Ленин бүгенге август хуҗалыгында хатыны Нурия берничә авылда фельдшер булып эшли, 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Атлар киендереп, без Петровскийлар аркылы весь авылларны йөреп кайттык, шулай торып. Шунда гына нитә булганы. Гармуннар белән, баяннар белән урамнарда туктап, җырлашып, биешеп, шулай йөрдек туй вакытында. Сабырлык дигән нәрсә хатын-кызда бара тиз күбрәк. Кышыткан капшыгы хәтлек бара тиз шунда. Җем ирләрдә. Ирләр кызурак кеше. Исмәгыйль абыйның йомышы төшеп сабагы барганда Фәния апа белән бер машинага туры киләләр. Һәр бер гаиләнең үз тарихы, ә менә бәхет серләре охшаш. Фәния ханым белән Исмәгыйль әфәнде Хәсәновлар туйларын 1972 елның күз ачкысыз буранлы декабрендә үткәрә. Никахларын өйдә теркиләр. Фәния ханым ак күлмәк, ак фата киеп, төп йортка килен булып төшә. Моңарчы якын тирәдә ак күлмәк киеп кияүгә чыккан кызлар булмаган. Безнең Аллага шөкер гомер юлыбыз күз ачкысыз буранлы көнне кырылса да аяз булды. Бер-береңне тыңлап, бер-береңнең сүзен тыңлап яшәсәң,
Сүздің бір болса, екі кішінің бір фикірге келсең яшап буа. Теләші районы зур түгел. Мында 13,5 ярым кеше яши. Бу елның 6 айында 20 никах теркәлгән. Туйларның герләр чагы әле алда, июль һәм август айларында. Әле алар барсы 24. Дөресен генә әйткәндә 17-се килде. Район оештырганда хәл иткеч роль уйнаган кешеләр булар. Моннан 30 еллык бүгенге көндә дә Аллага шөкер матур итеп яшиләр, аралашып бер-берсе белән хәлләрен белеп торалар. Һәм инде кирәк чагында без дә алар белән киңәшләшеп алабыз. Матур гадәтләр бүген дә бар. Яшь парлар туй көнендә Теләши паркына керми калмый, агачка йозак иләләр, ачкышын күлгә ыргыталар, шул рәвешле никахларында ныгыталар. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Программабыз озагына якынлашты. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз, юлларыгыз файдалы үтсен.